Аллаһ Тәгаләнең бозыклыктан тыйыгыз, яхшылыкка сакыргыз дигән әмере бер вакытта ла үзенең актуальлеген югалтмай. Бигрәк тә үсеп килгән буынның кылыгын, тәртибен даими күзәтеп, вакытына төзәтеп тору зарур. Тормыш ул агын һау шикелле. Тәрбияше аңлату, тыюлар тукталһа, кирегә агылып алып китә, ягъни бозыклык башлана. Мусулмандар ислам әдәбеннән тәрбияләнгән баланың ата-әсәһенә итәгатьле, җәмгыятькә файдалы, көчле рухлы булып үсүен белә. Шуңа күрә мәсетләр ергәндә оештырылган ял итү һәм ислам нигезләрен өйрәнү курсларына балаларын теләп йөртә. Башкалабызның Дин бистәһендә урнашкан Мәдинә мәчетендә лә ел һайын ошондай курслар оештырыла. До 9:30 это сбор, построение, общая физическая зарядка. Лагерь көне сафка тезелү һәм физик күнекмәләрдән башлана. Чөнки ошолай малайдар тәртипкә күнегә һәм саф һавала хәрәкәтләнүдән зиһендәре асыла ди мөгаллим агайлары. Дәресләр араһындагы тәнәфестәрдә лә балаларга тышта уендар оештырыла. Бында үсмерләр күмәк уенда үзләрен ничек тотырга өйрәнә. Өлкәнрәктәр бәләкәйдәрне курсаларга, ә кескәйдәр өлкәндәргә буйһына ла белергә тиеш. Третий урок – это урок ахляка, то есть урок нравственности. Так как наш пророк Мухаммад, алейхиссаляту вассалям, сказал, что я был неспослан, чтобы довести ваши нравы до совершенства. Әдәп мәсьәләһенә зур игътибар бүләбез. Шулай ук гыйбадәт нигезләрен дә бирәбез ди укытучылар. Балалар өйдә бик үк кызыксынмаска яки ата-әсәләре үзләре гыйбадәт тәртибен белмәскә мөмкиндәр. Ә бында бер-бирләренә карап улар еңел өйрәнә. Пальчик толстый и большой на намаз в мечеть пошел. Указательный с порога указал ему дорогу. Средний следом побежал. Безымянный топал рядом и молитвы все читал. А мизинчик младший братик уразу весь день держал. Балалар гына түгел, уллар араһында ла шәһадәт һүзләрен белмәүчеләр бар. Асылда ислам динен кабул итүебез ошо һүзләрне әйтүдән һәм артабан уның мәгънәһенә тугры калып яшәүдән башлана. Ашһаду ан ла илаха иллаллах ва ашһаду анна Мухаммадан расулуллах. Ашһаду ан ла илаха иллаллах ва ашһаду анна Мухаммадан расулуллах. Саллаллаху та'аля алейхи вассалям. Столпов в исламе ровно 5, о них ты должен точно знать. Во-первых, 2 шахады, без них не жди награды. Затем молитвы и закят, кто выполняет, тот нам брат. Священный месяц Рамадан, поститься нам, закон нам дан. Дәресләр уен формасында оештырылган. Шуңа күрә балалар уны еңел үзләштерә. А у имана 6 столпов, они основа всех основ. Ты убежден в Аллахе. Ему покорность, верный путь. Об ангелах его ты знай, они сильные не забывай. Без монда гарап хәрефләрен өйрәнәбез. Намаз укыйбыз, намаз укырга өйрәнәбез. Гарапча хәрефләр өйрәнәбез. Миңа монда бик нык ошай. Минең монда бик күп иптәшләрем бар. Адәм балаһы бәхетле булу өчен зур тырышлыктар һала, малын да йәлләмәй. Әмма еш кына максатына ирешә алмаудың сәбәбе бөтенләй икенчеле икәнен күрмәй. Мәсәлән, хәрәм ризык шатлыкка, ә хәләле үкенескә килтермәй. Дөрес ризыклана белү мөһим. То, что еда должна быть халяльной, стоя кушать нельзя, нужно садиться, прежде чем начать кушать. Прежде чем начать кушать, нужно сказать «Бисмилляхи рахмани рахим». Нужно поблагодарить Аллаха за то, что Он нам дал еду. И мыть руки, и правой рукой так кушать. Если сделал то добро, поблагодари его. Спасибо, было очень вкусно. Тән ризыкка мохтаҗ булган кебек, яны безнең дә үзенә генә хас тәрбиягә ихтыяҗы зур. Һәм был тәрбия ошо күңел ризыгы, хәлал, файдалы булырга тиеш. ولا تعسر ربي تمم بالخير آمين الله أكبر. Дини гыйлем алу, гыйбадәткә күнегү, иманлы кешеләр мөхитендә булу, күңелдәге тәкъвалыкты үстерергә ярдәм итә. Акыллы, гыйлемле, әдәплеләр менән ешрак аралашыгыз дип нәсихәтләй динебез.